Бренд дигәндә советлар чорында һәр әйбер брендка тиң иде. Әллә сыйфаты яхшы булгангамы, әллә әйбер булмагангамы. Әйдәгез, хәзер моннан ким дигәндә 50 ел элекке вакытка әйләнеп кайтыйк та, ТСР хатын-кызлары мөхитен күздән кичерик әле. Бәйрәм бит. Гомумән ТСР предприятиеләре матурлык, гүзәллек индустриясе өчен нәрсә җитештергән? Тарих, гасыр, ТСР сәхифәсе. Сверху вот сейчас, кстати, выбросили в ГУМе батники, блайзер сверху. Блайзер? А блайзер это что? Блайзер, клубный пиджак. Һәр дәвернең үз модасы. 70-нче елларда шундый киң җилкәле, клеш чалбарлы костюмнар модага керә. Алар ялтыравыклы парча тукымадан була. Эшләпәләрне аңа туры китереп кигәннәр. 90-нчы елларда модага джинса килеп керә. Аннан курткада тегеп кигәннәр, чалбар да һәм аның төрле төсләре була. Күлмәк фасоннары да гел үзгәреп торган. 40-нчы еллар тездән түбән, билле, 50-нчы еллар бала итәкле, җиңсез, 60-нчы еллар халат күлмәкләр заманы. Бу мода безнең хатын-кызларга журналлар аша килеп ирешә. Менә Озат хатын журналыннан карап, шундый матур фасоннардан күлмәк тегә идек. Азат хатын крестьянка, работница. Ошырның иң популяр мода журналлары. Шулай фильм геройларынан үрнәк алганнар. Әйтик, бер заман халык ирония судьбыдагы Барбара Брыльская бүрегенә күчә. Карнавальная ночь фильмындагы Людмила Гурченко күлмәк фасонында модага кирип китә. Тегә белүчеләр теккән, белмәүчеләр тегүчегә барган. Халыкка көн күреш йортлары хезмәт күрсәткән. Сәйдгалиев урамы 6-нчы йорт. Заманында Башкалада иң танылган көн күреш йорты шушында урнашкан була. Чәчтарашхана, ателье. Күлмәк тектерүгә аның ишек төбендә туташ ханымнар чират торган. Чиратның икенче башы тимер юл вокзалына кадәр сузыла иде дип искә алалар. Вокзалга хәтле чират торалар иде. Фәүзия Шакирҗанова анда ярты гасыр эшли. Ателье хуҗасын урынын гына үзгәрткән. Ул чактагы фасоннар хәзер дә актуальлеген югалтмый. Совет чорында ясалган рәсемнәр, алар безгә хәзер дә бик якын. Шуңа күрә без аларны бер кая ташламыйбыз, бер кая алып куймыйбыз. Без алар белән хәзер дә пользоваться итәбез. Бер күлмәк тектерү уртача 5 сумга төшә. Заказ биргәч, аның әзер булганын 2 атна көткәннәр. Портниху иметь в то время личную было очень престижно. Үз тегүчең булу ул вакытта зур дәрәҗәм, чөнки тегүче таман итеп тегә, клиентының фигурасын белә, гәүдә кимчелекләрен яшерә алган. Сандыклар ачтымда таптым яшьлегемнең күлмәген. Башкала осталары районнарга да чыккан. Анда да көнкүреш хезмәте күрсәтү комбинатлары була. Кием тегү, суыткыч, телевизорлар ремонтлау, чәчтарашхана барысы да заказга эшләнгән. Автобус белән чыгып заказ җыялар. Безнең 127 авыл, 36 урында аның күчмә пунктлары оештырылган. Һәм шул пунктларда беркетелгән кешеләре булган. Алар авыллардан, мәсәлән, урын җир өчен заказны, киемнәр өчен заказны, аларга нәрсәләр кирәк, көнкүреш кулланыла торган. Савыт-сабаларда булган инде монда, һәм алар бик төгәл үтиләр иде. Производствода машина бирәләр, шунда был водитель и был, например, парикмахер там сидел, например, из модельер сидел. Крепдишин, штапель, кремплин. Шушы тукымалардан тегелгән күлмәкләр бик популяр була. Крепдишин белән штапель кибетләрдә сатылса, кремплинне көндез шәм яндырып эзләсәң дә табып булмый. Ул бик дефицит була. Шул елларны менә булай тектерү модада. Менә. Остан күренеп тора. Өстән шушындай ана инде. Бу инде материал җитмәгәнлектән шулай уйланыла иде. Җырчы Хәмдүнә Тимергалиева гомер-гомергә җырчының тавышыннан соң киеме белән прическага игътибар итәләр ди. Шәшен элеккечә хәзер дә күпертеп куя. ТСР хатын-кызларның алыштыргысыз ярдәмчесе Бигудины бүген дә куллана. Гомер буена шушы простой бигудилар белән онай шәшемне боргалыйм. Ул менә 70-80 елларны вот анда прическа хатын-кызларның нематоры. Бигуди кулланмаучылар химия ясата. Иң таралган прическа Сессон Каре Бабетта. Прическаны саклау өчен чәч тагы кулланганнар. Прелестне Казанның атаклы Хитон заводы чыгарган. Предприятиенең исеме халыкка химия товарлары дигән аңлата. В Москве выпускали Наташу. Мәскәүдә Наташа чыгарсалар, Татарстанда үз брендларыбыз гына түгел, үз исемнәребез дә була итик. Гүзәл хушбуе, Рената дезодоранты, Алсу сабыны. Монысы совет чоры фатирларының гадәти юыну бүлмәсе. Киштәләрне үзебездә чыгарылган Алсу, Света, Аккаен шампуньнары бизәгән. Вахитов комбинатында чыгарылган Татарстан сабыны да һәр кешедә диярлек була. ТСР чыгарган хушбуйларны бөтен СССР сибенгән. Исемнәре дә үзебезчә: Алтын чәч, Шүрәле, Синең өчен, Казан. Аромат парфюмерия фабрикасы Башкалада 1942 елдан бирле эшли.
Ул Бөек Ватан сугышы елларында Санкт-Петербургтан Казанга эвакуацияләнгән Северное сияние фабрикасы базасында оеша. Бүген дә монда хушбуй ясыйлар. Менә шушы линиядан башлаган үземнең тормыш юлымны. Резидә Шихапова Казанның аромат заводында 40 ел эшли. Заманында әлеге цехта чыккан хушбуйларга сорау зур иде ди. Җитештереп тә өлгерә алмый идек. Аның өчен без аларны вагоннар белән сата идек. 70 база иде бездә. 70 базага китә иде. Тирә-юньгә инде Татарстан гына түгел, иза пределы, духилар, однажды, Елена, синең өчен театральный, алар бик каты сырыйлары яларны тоже. Ул чактагы иннек сүрмә кершәннәр хәзер музей экспонаты. Аларны элек тә кулга төшерү ансат булмый. Шулай да кем каян эзләгән тапкан. Булай итеп төкерәсең дә, щетка белән булай ышкып аласың да, тиз генә керфекләрне буяп та куярга була иде. Бүген парфюмерияның төрлелегенә карамастан, ул заманның бизәнү әйберләрен таысыр хатын-кызлары яратып искә ала. Брендка әйләнгән хушбуй, шампуньнар мода тарихына уелган, ә кием модасы әйләнеп кайта тора. Фируза Мәҗитова, Ринат Сафин, Илшат Мөхәммәтов, Игорь Романов, Данил Филадов, Яңа Гасыр каналы.